20 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар хакында. Татарстан авылларын язгы ташу баса башлады. Иштолган су белән тулган. Республикадагы вазгыять турында тулырак Рания Абдрахманова. Тәҗрибә уртаклашу һәм яңа технологияләргә өйрәнү. Бүген Казанда халыкара энергетика форумы башланды. Барыбызга да шөгыльдә зур уңышлар телим. Күргәзмәләр барса да әйтеп. Казан Экспода узган ачылыш тантанасы һәм күргәзмәдән Илдар Сафиуллин. Инструментшин бүген Киров һәм Мәскәү районнарының яңа башлыгын тәкъдим итте. Хәзерге вакытта төп максатлар турында мин рәтләп әйтә алмыйм. Чөнки кирәк шул процессны бик нык карарга. Владимир Жаворонков үз алдында нинди максатлар куя? Муниципаль хезмәт һәм табиб эшен берләштерергә уйлыймы? Бу хакта Алия Хайретдинова. Алабугадагы көлият тулай торагына дроннар һөҗүм иткәннән соң зыян күргән кешеләрнең 6-сы әле хастаханәдә, барысының да хәле уңайлануга таба бара. Бүген билгеле булганча медицина хезмәткәрләренә 14 кеше мөрәҗәгать иткән. Араларында 2 яшь үсмер дә бар. Хәлләре уртача авырлыкта, кичә аларны балалар республика клиник хастаханәсенә алып килгәннәр. Пилотсыз очкычларның тулай торакка һөҗүме нәтиҗәсендә 9 ил вәкиле зыян күргән дип белдерәләр. Алабуга һәм Түбән Камага дроннар һөҗүменнән соң Татарстан үзен сакларга тиеш, моның өчен барлык хезмәтләрнең бердән булып үзара элемтәдә турып эшләүе зарур. Бүген Татарстан рәисе халыкара энергетика форумында шундый фикерен җиткерде. Кайдадыр күзәтүне арттырырга, кайдадыр сакны көчәйтергә кирәк диде ул. Кичә пилотсыз очкычлар Түбән Камада нефть эшкәртү заводы Алабугада тулай торакка һөҗүм ясаган иде, әмма технологик процесслар өзелмәде. Вчерашняя ситуация, она говорит, какие участки самые у нас поражаемые и ощутимые? Конечно, энергетика. Это, конечно, наше производство. Они все работают на энергетике. Вот ничего делать не надо. И это враг чувствует. Вчера просто такая, урожай, наверное, вот из-за того, что урожай и пост православный. Всевышний нам дал шанс это. Значит, очнитесь, ребята, никто вас не защитит, кроме себя. Везде у нас запас должен быть, везде у нас должна быть бригада, везде мы должны понимать. Но не надо ждать, что у нас вот противоракетная оборона, она сегодня решает другие задачи. Мы должны своими силами решать эти вопросы. Башка темаларга күчәбез. Татарстан авылларына язгы ташу сулары төшә башлады. Республиканың гидрометеорология һәм әйләнә тирәне күзәтү идарәсендә хәбәр итүләренчә, елгаларда боз кузгала. Узган тәүлектә су биеклеге 1 метрга кадәр күтәрелгән. Бүген иртән Буа районының Кыят авылы күперен яптылар. Ул ел саен су астында кала. Гомумән алганда, быел су басу Татарстанның 13 районындагы 32 авылга яный. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Иштолган су белән. Идән асты тулы су такталарына кадәр җитәргә берничә дистә сантиметр гына калган. Быел да Хайбуллин арандагы бәрәңге кайнатма банкаларын чыгарып өлгерә. Чөнки ияләшкәннәр инде. Буа районындагы Исәк авылының яр буе урамына ел саен су төшә диләр. Быелгысы аеруча да куәтле булган. Ишек алдын басканда верандадан чиләкләп түгеп тордым ди хуҗабикә. Курыктык. Тик каты курыкты, куркыныч булды. Монда виш су иде, менә шуннан кадәр. Виш су иде, виш ишек аллары, итегеннән артка яклардан виш акты. Крисаларга виш кирде. Яр буе урамында яшәүчеләр мондый хәлне ел саен күрсә, яшел урам халкы өчен язгы ташкын көтелмәгән күренеш була. Су атна башында төшә башлаган иде диләр. Тик кичә моңарчы күрелмәгән масштабларда ага. Авыл халкы социаль шелтәрләрдә менә шундый кадрлар белән уртаклашты. 100 йортлы, 130 кешелек авыл мондый хәлне беренче күрә. Кыйрык артында утырдым, кирәкләр тотып. Ар якта аны шу безнең крайний тегендә иң беренче зер толкырыйдан, бакчадан керә, мончаның бинасыннан чыга су. Безнең апаларның биткә мәйданасы суырттык, насос белән бәрәңгеләр изә, суганнарны дрошлаклар ситват иттек. Минем хатынны звонит, кайтал дип, кайтсаң да бернәрсә эшләп булмый, мондан тулы бакты. Машина белән кирлек түгел идеме? Мин машина белән кермәдем, машина мәсҗидәнгә калдырдым. Аны күрнәйне үзләре. Моны бүрәнләп куеп өлгердем әле.
Гаражга кермәсен дип. Гаражда инде минем игем бар бераз. Bir tevlik uzgandan soң Исәк авылының яшел урамы бүген менә шушындый хәлдә. Кичәге язгы ташу турында хәзер тирә-яктагы эзләр генә хәтерләтә. Су инде күпкә кимегән. Әмма мин хәтта резин итек белән дә аның аша юлның теге ягына чыгырга батырчылык итмәс идем. Чөнки су елгадай ургылып ага. Карлы ташкын торбаларны каплаган. Яшел урамны су басуның сәбәбе шунда диләр авыл җирлегендә. Алдан кырдан төшкән сулар өчен йырганак әзерләп куйсалар да, ул юлдан түгел башка юнәлеш белән агып киткән. Юлдан үтә торган трубалар ачылган булса да, ул труба астына безнең истән кырдан кар иеме шуып төште. Менә шул кар иеме күпер асларын томалап кую нәтиҗәсендә авыл ягына барып алды суны. Язгы ташу Исәк халкын гына сынамыйм. Ширки Килдурас һәм Кыят авылларының күпере дә су астында калган. Җирле Зөя елгасы шулай ел сайын ярларыннан чыгып, авыл белән район арасындагы иң кыска юлны өзә. Бүген иртән елгада су күтәрелгәч биредә хәрәкәтне вакытлыча чикләгәннәр, блокпостлар куелган, халык язгы ташу карарга йөри. Вчера приезжали, еще ничего не было. Вот ниже железа вот этого там вода была. Күпердә, конечно, тәбәнәк дөрес. Тәбәнәк булмага күрә дә баса. Су басу ихтималы булган зонага республиканың 13 районындагы 32 торак пункт керә. Аерым алганда елга буенда урнашкан хуҗалыкларга куркыныч яный. Бу 1003 йорт, аларда 2500 кеше яши. По данным временных гидрологических постов, Гидрология постлары мәгълүматларына караганда, Кыят һәм Ширки Килдурас авыллары янындагы күпер өстеннән су 15 сантиметрга күтәрелгән. Торак пунктлар белән ара өзек түгел. Әйләнгештән каты өслекле транспорт юллары бар. Җитәрлек азык-төлек, дару һәм кирәк-яраклар белән тәэмин ителгәннәр. Республиканың гидрометеорология һәм әйләнә-тирәне күзәтү идарәсендә хәбәр итүләренчә, узган тәүлектә Татарстанда су биеклеге 110 сантиметрга кадәр күтәрелгән. Әмма бу әле куркыныч күрсәткеч саналмый диләр. Бу районыннан Рания Абдрахманова, Ремзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Bir ayda mototsiklda yürüsü zonu açılacak. Tataristan baykirlari indi timir otlарын әзірлейді башлады. Республикада олар саны 15 меңгә җиткән. Төп игътибар иминлеккә әлбәттә. ЮХИДИ хезмәткәрләре әйтүенчә, узган ел сезон озакка сузылу сәбәпле мотоцикллар катнашындагы юл хәрәкәтләре саны 2 тапкырга арткан. Аварияләргә китергән төп сәбәп әлбәттә тизлек. Хатын-кыз мотоциклчылар катнашында юл хәрәкәтләре бик аз теркәлә икән. Бүген матбугат очрашуына алар да килгән иде. Ике көпчәкле транспортка утырганда нинди кагыйдәләрне белеп туру кирәк. Бу хакта хәбәрчеләребез кызыксынды. Карырып җирләр кибә башлагач, мотоцикл йөртүчеләр кыш буе тузан кунып яткан тимер атларын язга әзерли башлады. Вячеслав Саватин инде 15 ел руль артында. Мотоциклының төзеклеген тикшерә, юа, чистарта. Сразу никто не садится, не начинает там какие-то резкие маневры. Мотоциклга утыруга ук ниндидер кискен хәрәкәтләр ясап, кызу йөри башламыйбыз. Чөнки кыш буена күнекмәләр бераз онытыла, юл кагыйдәләрен дә искә төшерергә кирәк. Мондый тимер атлар имгәнү ягыннан машиналарга караганда да куркынычрак. Быел сезон әле майда гына ачылачак, тик шулай да юлларда инде берән сәрән булса да мотоциклда йөрүчеләр күренә башлады. Әлеге транспорт катнашындагы юл хәлакәтләре нигездә тизлекне арттыру сәбәпле килеп чыга ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. 2022 ел белән чагыштырганда узган ел мотоцикллар катнашындагы юл хәлакәтләре саны 2 тапкырга арткан һәм 63 җиткән. Аларда 4 кеше һәлак була, 69 тән җәрәхәтләре алган. Бу узган ел мотосезонның озакка сузылуы һәм юлларда 2 көпчәкле транспортның артуы белән бәйле ди белгечләр. Узган ел 3000гә якын мотоциклда йөрүчене административ җаваплылыкка тартканнар, шуларның 1600дән артыгы тизлекне арттырган. Иң беренче юл хәрәкәте юл кагыйдәләрен бозучы өчен килеп чыга. Шуңа күрә юлда машина йөртүчеләрдә, мотоцикл йөртүчеләрдә иң беренче карап йөрергә, юл кагыйдәләрен бозмыйча йөрергә кирәк. Юл знаклары булмаса 60тан арттырга ярамый. Бу узган җәйнең июнендә төшерелгән кадрлар. Казанның Тынычлык урамында автомобиль белән бер мотоцикл бәрелешкән. Байкер исән кала, машина йөртүче хатын-кыз урында ук һәлак була. Шуңа күрә машина йөртүчеләрнең байкерларга карата мөнәсәбәте төрле. Машина арасында йөргәндә кымачаулыйлар. Әгәр дә җирсәләр дә. Куркынычмы ул? Бар инде куркыныч, авария булганмыш да как. Мишәйтмиләр, алар безгә мишәйтмиләр. Аларның үзләренең юллары бар. Гүзәл затлар катнашында юл хәлакәтләре азрак ди ЮХИДИ хезмәткәрләре. Казанда хатын-кыз мотоциклчылар берлеген булдырганнар. 4-нче или 5-нче ел без үткәрәбез мотоликбез дигән лекциялар үткәрәбез мотоциклистларга. Быел 13 апрельдә үтә, парк урамында була. Хәзер Татарстанда 15 меңләп мотоцикл бар. Узган ел республикада махсус киемнән башка транспортны теркәмәгән килеш идарә итүчеләр саны кимегән. Бу хәл сөендерә ди инспекторлар. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.
Бүгін Қазанда Халыкара энергетика форумы башланды. Анда Россия һәм якын чит илләрдән алдынгы технологиялар тәкъдим ителгән. Илнең 20 төбәгеннән һәм Беларусь Республикасы, Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстаннан 80-нән артык компания килә. Форумның ачылыш тантанасында Рөстәм Миннеханов катнашты. 25 ел дәвамында оештырып килүче чарада бик мөһим мәсьәләләр дә хәл ителә. Энергетика тармагын үстерү республика өчен өстенлекле юнәлеш диде ул. Форумнан Илдар Сафиуллин. Дәрәҗәле кунаклар зур экранга кулларын куюга махсус җайланмадан ургылып ап-ак төтен чыга. Заманча технология һәм көчне тасвирлаган бу күренеш энергетика форумының рәсми рәвештә ачылышын аңлата. Форум вакытында видеоэлемтәш Татарстанда газ һәм криоягылык станцияләрендә ачтылар. Яңа объектлар Лаеш, Питрәч, Алабуга һәм Минделә районнарында эшли башлады. Хәзер республикада 47 газ ягылыгы салу станциясе бар. Тирә-юньгә тискәре йогынты кими дигән сүз. Рөстәм Миннеханов энергетика тармагының өстенлекле юнәлеш булуын билгеләп үтте. Республика ведется активная работа по модернизации производства за счет внедрения современных технологий и оборудования. Реализуются проекты по развитию использования газомоторного и электрозарядной инфраструктуры. Бары узрада ушегезде зур уңышлар телим. Энергетика күргәзмәсе Татарстанда 25 ел дәвамында оештырылып килә. Ул хәзер илдә иң дәрәҗәле форумнарның берсе. Бу ел монда Россиянең төрле төбәкләре һәм чит илләрдән 80 компания вәкиле килгән. Продукт полностью российские комплектующие. Ясалган инде. Ясалган. Казанның энергетика җиһазлары җитештерүче оешмасы чит ил продукциясына алмаш булырдай аппарат ясаган. Аны төрле сәнәгать предприятиеләр электр энергиясен тигез итеп бүлү өчен файдалана. Ул нефть химиясендә киң кулланыла. Элек аны чит илдән алсалар, хәзер Курск белгечләре белән бергә Казанда чыгаралар. Импортозамещение алыштыру өчен без Россиянең аппаратларын үзенең продукцияләрдә кулланабыз. Яшелүзән компаниясе Татарстан рәисенә линияда утны эзеп тормыйча эшләп була торган җайланманы күрсәтә. Бу да чит илнекенә алмаш ди ул. Быстрее экономия. Тиз арада эшләргә мөмкин. Бу техника белән оператор идарә итә, иң мөһиме электр энергиясеннән кулланучылар зыян күрми. Беларусидан килгән белгечләр бу форумда 2нче ел катнаша. Алар югары көчәнештәге егәрлекне күрсәтүче җайланма уйлап тапкан өчен гран-при алганнар. Бу ел көн күрештәге кирәк яраклар тәкъдим иттеләр. Менә безнең кулыбызда хәзерге вакытта пышкы, аның ярдәмендә агачның югардагы ботакларын җиңел генә кисәргә мөмкин. Шунысы үзенчәлекле, ул беркайчан да тупасланмый, чөнки лазер ярдәмендә бик нык корычтан эшләнгән. Бер-беренә яңадан нәрсәләр уйлап чыгармас өчен бер-беренең булган хезмәтне файдаланып, тагын да алга барырга. Үз мендәгенә, эчендәгенә кайнап, алга китеп булмый. Энергияне дөрес сарыф итү, аны сакчыл куллану заманча технологияләргә генә бәйле түгел ди белгечләр. Моның өчен үсеп килүче буынга да аңлату эшләре алып барырга кирәк. Нәкъ шуны күздә тотып, мәгариф системасына уңыш концепциясе кертелгән. Аның нигезендә мәктәпләрдә энергетика сыйныфлары эшләп килә. Энергетик класслар ачып, анда безнең галимнәр килеп укыталар, лабораториягә чакыралар. Гомумән алганда бу юнәлештә эшне без башлап җибәрдек инде. Күргәнебезчә, менә монда заманча технологияләрдән тыш рус халык мәдәнияты белән дә танышырга мөмкин. Әлегә матур кызлар килгән кунакларны татлы чәй белән сыйлый. Инде алар тәкъдим иткән технологиягә килсәк, күп фатирлы йортларда урнаштырыла торган менә шундый счетчиклар тәкъдим итәләр. Аның үзенчәлеге шунда ки, ясалма интеллект ярдәмендә кулланылган энергия турында мәгълүматны язып, каядыр кулдан җибәрәсе юк. Ул автомат рәвештә системага китә һәм түләүләр дә шуңа карап килә. Күргәзмә 3 көн дәвам итә. 30-га якын эшлекле очрашу булачак. Узган ел форум нәтиҗәләре буенча 80%-ка якын катнашучы үзләренә яңа партнерлар тапкан. Ике як эчендә файдалы килешүләр имзаланган. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Казанда узучы халыкара форум кысаларында Россия Дәүләт Советы комиссиясенең энергетика үсеше буенча утырышы үтте. Ана комиссия рәисе Кемерово өлкәсе губернаторы Сергей Цивилев уздырды. Бу чарада Рөстәм Миннеханов та катнашканда энергетика тармагында технологик бәйсезлекне тәэмин итү буенча дәүләт сәясәте стратегиясе турында фикер алыштылар. Утырышта әйтүләренчә, Россия һәм Татарстан базарында үзебездә җитештерелгән җиһазларга кытлык бар. Бу бигрәк тә зур егәрлектәге турбиналарга кагыла. Рөстәм Миннеханов проблеманы хәл итү өчен кайбер мәсьәләләрне федераль дәрәҗәдә карарга кирәк ди. Необходимо, конечно, привлекать научную общественность, реализацию проектов по созданию отечественного оборудования.
Вот это в части энергетических газовых турбин большой мощности и комплектующих. Бүген Рөстәм Миннеханов ягулык энергетика комплексына инвестицияләр дәүләт ара һәм төбә хезмәттәшлеге дип аталучы түгәрәк өстәл утырышында катнашты. Ул үз чыгышында республикадагы тәҗрибә турында да сөйләде. Хәзер Татарстанда 20 компания электротехника продукциясе чыгара, аларның 15 зур предприятиеләре бар. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, тиз арада чит ил товарларын үзебезнекенә алыштыру буенча эшләү ул сынау гына түгел, үсеш юнәлеше дә булды. Яңа технологияләр сәнәгатьтәге югалтуларны киметү өчен кулланыла. Республикада зур инвестиция проектлары тормышка ашырыла, яңа җитештерү үзәкләре дә ачыла. Татарстанда киң җәмәгатьчелеккә билгеле җитәкчеләрнең берсе Казанның Киров һәм Мәскәү районнары башлыгы итеп билгеләнде. Бүген иртән коллективка Владимир Жаворонковны тәкъдим иттеләр. Хәзер Киров һәм Мәскәү районнары белән 4нче буын табиб идарә итәчәк. Үзенең рәсми хезмәт юлын ул 20 яшендә башлаган. 250 меңнән артык кеше яшәгән территория белән идарә итүче яңа башлыкка нинди бурычлар куела соң? Бу хакта тулырак Валия Хайретдинова. Киров һәм Мәскәү районнары Казанның иң зур районнарының берсе, оның индустриаль үзәкләре булып санала. Тарихы 17нче гасырдан Петр I буйрыгы буенча 5 балта бистәсенә нигез салынганнан бирле башлана. Биредә республиканың иң борынгы предприятиеләренең берсе дары заводы эшли. 21нче гасырда 5 балта бистәсе, Салават күпере, Юдино микрорайоннары да яңа үсеш нокталарына әйләнә. Хәзер бу зур территория белән Владимир Жаворонков идарә итәчәк. Мэр Илсур Метшин җаваплы урынга кеше табу җиңел булмады дип ассызыклый. Бүген ул яңа җитәкчене тәкъдим итте. В этот раз мы очень долго советовались и долго совещались. Иң мөһиме, районнар үсештән туктарга тиеш түгел ди Илсур Метшин. Мэрийның сәяси совет агзалары да Владимир Жаворонков кандидатурасын бер тавыштан хуплаган. Когда случилась пандемия, Пандемия чорында ковид белән көрәшү буенча бер тәҗрибәбез дә юк иде. Ул вакытта Татарстан рәисе дә, мин дә Владимир Жаворонковка ышанып, аңа таянып эшләдек. Киң җәмәгатьчелек Владимир Жаворонков белән 2019 елда таныша. Россия лидерлары конкурсында җиңгән табиб-онколог Татарстан рәисе кадрлар резервына керә. Шул ук елны ул Казанның сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы итеп билгеләнде. Бу вазифа беренче тапкыр сәламәтлек саклау министры урынбасарына тиң статус ала. Пандемия башлану белән нәкъ Владимир Жаворонков республика халкын булган вазгыять белән таныштырып торды. Хәзерге вакытта төп максатлар турында мин рәтләп әйтә алмыйм. Чөнки кирәк шул процессны бик нык карарга. Бер генә бер нәрсә мин әйтә алам, кешеләр. Кешеләр безнең төп максаты. Кешеләр кем яши безнең районда, һәм кешеләр кем эшли безнең районда. Соңгы 15 ел эчендә Киров һәм Мәскәү районнары күзгә күренеп үзгәрде. Юллар, ишек алларын төзекләндерәләр, яңа парклар барлыкка килә. Для кого-то это было неожиданно. Хәзер ул барс өчен дә җаваплы. Кешеләр янында алар белән бергә булырга тиеш. Мондый тәкъдим күпләр өчен көтелмәгәненә иде, чөнки Владимир Жаворонковны без табиб буларак беләбез. Әмма укытучылар да, табиблар да кешегә хезмәт итә. Монда да шул, калганына өйрәнеп була. Которые служат людям. И для этого надо иметь призвание. Всему остальному можно научиться. Яңа җитәкчегә җирле халыкның үз тәкъдимнәре бар. Единственное, менә балаларга уйнарга урын юк. Безнең дворда вообще берәйбер юк, машиналар гына тора. Единственное шул гына. Ишек алларын мен дә шуны гына әйтер идем менә. Безнең тәрәзә төбендә прямо фундаментны күтәрә скоро агачлар үсеп утыралар, шуны кисмиләр менә. Әниләргә, бәбиләр белән урамда йөрергә, парклар, уйный торган площадкалар булса бик яхшы булыр иде. Владимир Жаворонковның моңа кадәр эше уңышлы барды. Соңгы елда Казан туучылар күрсәткече буенча Мәскәү, Санкт-Петербургны узып беренче урынга чыга. Шәһәрдә табибларга рәхмәт дип исемләнгән социаль проект гамәлгә керде. Йөкле хатын-кызлар йөрәк авыруларыннан дәваланучыларны даими рәвештә тикшерү эше җайга салынды. Алия Хайретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Төркиянең Казандагы генераль консулы белән очрашты. Угур Йылмаз әлеге вазифада узган елның октябреннән эшли. Минтимер Шәймиев ана фондның проектлары белән таныштырып, борынгы Болгар һәм Зөя утрау шәһәрчегендәге үзгәрешләр турында сөйләде. Болгарда Ислам академиясе төзү, Казан изге ана иконасы соборын торгызу, Адымнар мәктәпләрен ачу хакында бәян итте. Угур Йылмаз искәрткәнчә, Татарстан күп милләтле республика бирдә тыныч һәм дустанә мөхит хөкем сөрә. Мин моны бу ярты елда үзем дә тойдым, диде консул. Очрашуда мәгариф, мәдәният, тел һәм тарихны саклауда уртак проектлар турында сүз барды.
Бүген Мәскәүдә Федерация Советында Идел буе халыкларының традицион костюмы дип аталган тарихи этнографик күргәзмә ачылды. Ул Татарстанда 2023 милли традицияләр һәм гореф-гадәтләр елында барлыкка килде. Проект республика рәисе Рөстәм Миннеханов теләктәшлегендә тормышка ашырыла. Каталогта татар, рус, башкорт, чуваш, удмурт, мари, мордваларның милли киемнәре тупланган. Аны моңарчы Казан Кремлендә күрсәткәннәр иде. Хәзер Федерация Советы сенаторларына да тәкъдим итәләр. Бу исә Россиянең бай тарихлы, күп милләтле һәм халыкларның мирасын саклый торган дәүләт итеп күрсәтү мөмкинлеге бирә. Бүген Федерация Советында үзгә мөхит бирдә гадәти булмаган үзенчәлекле күргәзмә эшли башлады. Экспозиция Идел буе халыкларының милли костюмнарына багышланган. Казан татарлары киемнәре белән ничек аерылып торган, башкортлар бәйрәмдә нәрсә кигәннәр, чуваш кәләшләре күлмәкләрен ни рәвешле бизәгән, барысы белән дә танышып була. Вот этот путь торговый, мы его как бы тоже создали. То есть Без сәүдә юлында тәкъдим итәбез. Мәсәлән, алкаларны сәүдәгәрләр ярминкәләргә алып килгәннәр. Безнең хатын-кызлар аларны сатып алып яратып такканнар. И насилие. Әлеге проект 2021 елдан Татарстанның халыклар ассамблеясе тәкъдиме һәм Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Иң элек рус милли киемнәре тәкъдим ителә. Узган ел исә татар халкының да борынгы милли костюмнарын музейларда барлау кирәклеген Рөстәм Миннехановка җиткерәләр. Һәм әлеге тәкъдим хуплана. Хәзер инде 29 костюм тупланмасы бар. Осталар фикеренчә киемнәр элек-электән аерым бер мәгънә аңлаткан. Ул кешенең йөзе дә, аның социаль күрсәткече дә мәдәни коды да була. Почему вот встречают по одежке? Да? Потому как выглядел человек, можно было считать информацию, получить эту информацию. Кием буенча каршы алалар дигән гыйбарә бар бит. Кешенең киеменә карап бәя биргәннәр, мәгълүмат алып булган. Кием ул рухи да, матди да байлык булып тора. Әлеге проект этномәдәни фәнни оешмалар, музейлар, дизайнерлар, осталар һәм һөнәрчеләрне берләштергән зур команда эше. Күп кенә костюмнар, бизәнү әйберләре, архив материаллары һәм шәхси коллекциялар нигезендә кулдан эшләнгән. Сенаторлар бик игътибар белән карадылар һәм нишкәлекләрен аңлап кызыксындылар. Шуңа күрә без республикабызда менә бу фундаменталь рухи әхлакый байлыгыбызны, шу традицияларыбызны кием ашада без аны сакларга, торгызырга тырышабыз һәм шуның белән берлектә без үзебезнең киләчәгебезне ныгытабыз һәм халыкара дуслыкны көчәйтәбез. Мәскәүнең үзәгендә Совет Федерацияда шушындый форматтагы күргәзмәне ул инде зур әйбер. Чөнки безнең Татарстаныбызда 175 милләт яши. Һәм менә монда 29 костюм куелган, һәм аларны шунда бик матур итеп күрсәтелделәр. Һәм бу үзенә күрә безнең Татарстанда булган милли сәясәтнең нинди халәттә алып барганлыгы, монда яшәгән халыклар, мондагыларның культурасы, һәм менә шушы костюмнар аша инде бөтенесен алып бару, халыкка күрсәтү дигән әйбернең бер бик матур варианты булды. Осталар кунакларга иң матур үрнәкләрне тәкъдим иттеләр. Все мы имели возможность... Күргәзмә проекты Россиянең этнографик һәм музей берләшмәләренең югары бәясен алды. Ул илебезнең милли мәдәниятләрне һәм традицияларны саклый һәм үстерә торган дәүләт цивилизация булуын күрсәтә. Каталогта Идел буе халыкларының традицион киемнәре турында туган телләрендә тасвирлана. Эта выставка готовилась совместно с научным сообществом. Бу күргәзмә фәнни җәмәгатьчелек белән бергә әзерләнде. Туган якны төбәкне өйрәнүчеләр, тарихчылар берсе дә читтә калмады. Төрле республика галимнәрендә уртак кызыксыну уятты. Гаилә елында бу күргәзмә күбрәк тәкъдим ителер дип ышанам. Күргәзмә проекты дәвамлы булачак. Инде май аенда Мәскәүдә Россия форумы кысаларында осталарның эшләрен тәкъдим итү планлаштырыла. Гөлназ Гыниятова, Динә Газалиева, Дмитрий Шилов, Александр Ярошов, Яңа Гасыр каналы. Бу көннәрдә Татарстан делегациясе эш сәфәре белән Башкортстанда, аны премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиев җитәкли. 2 көн дәвамында алар биредә татар эшмәкәрләре белән очрашып, милли оешмалар эшчәнлеге белән танышырга планлаштыра. Сәфәрнең беренче тукталышы Туймазы шәһәре иде. Ул Башкортстанда татарлар күпләп яшәгән урыннарның берсе. Бу хакта тулырак Рүзәр Шәрипов. Башкортстанның Туймазы шәһәре, Татарстанның Баулы районы белән чиктәш. Хәзер биредә 68 мең кеше яши. Шуның яртысы татарлар. Милләтне саклауда мәдәниятнең роле зур дип яшиләр биредә. Шуңа Васил Шәйхразиев беренчеләрдән булып Туймазы татар дәүләт драма театры эшчәнлеге белән таныша. Ул 1990 елның апрелендә Мирхәйдәр Фәйзи пьесасы буенча куелган Ак калфак спектакле белән ачыла. Шул вакыттан бирле татар һәм башкорт язучыларның дистәләгән әсәрен сәхнәләштерәләр. Ел саен берничә тапкыр Татарстанга гастрольләр белән киләләр. Күрше районнарга йөрибез. Чакмагыш, Шаран, Бакалы, Татарстан якларына да, Урсу, Әлмәт.
Һәм Татарстан театрлары белән без мен бик дус яшибез. Минзәлә, Этнә, Чаллы, Әлмәт театрлары белән. Мәдәният, театр ул халыкны ничектер дөреслеккә өйрәтә микән, тамашачының театрга йөрүчеләр килә. Татарның бай мирасын саклау һәм үсеп килүче буынга тапшыру максатыннан 2017 елда Төмәнәк дигән татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге ачыла. Ишек алдында Габдулла Тукай бюсты каршы алам. Монда театр сәнгате, кул эшләре, җыр бию түгәрәкләре эшлим. 3 яшьлек сабыйлардан алып 80 яшьлек әби-бабайларга кадәр шөгыльләнәләр. Якшәмбе мәктәбе бар, анда 15 бала туган телен өйрәнә. Санамышлар, җырлар, әби-бабаларыбызның йолаларын өйрәнәбез. Балалар бик теләп мәктәпкә киләләр. Күбрәк шәһәр, Туймазы шәһәренең балалары килә. Борынгы татар авылының нинди булуын Төмәнәк авылындагы татар утарында күреп булам. Әлеге этнография комплексында теләге булган һәркем борынгы кәсепләр буенча остаханәләрдә катнаша ала. Халыкта милли үзаң тәрбияләүнең тагын бер юлы күмәк ифтарлар уздыру диләр. Шуңа Рамазан аенда көндә бергә җыелып авыз ачу гадәте бар. Бүгенгесенә Башкортстанның төрле районнарыннан 150 кеше җыелды. Монда иң беренче мөгаен безнең мөселман халкын, татар халкын берләштерү, бергә җыю, очраштыру, күрештерү, шушы изге Рамазан айларында ифтар мәҗлесен оештыру. Үз вакытында безнең әти-бабайлар ислам динен кабул итеп, аңа тугры булып 1100-дан артык яшиләр. Без аларга шундый зур рәхмәтле, һәм инде үзебездә олы кешеләр булып, яшьләр барып, балаларыбыз бар, субханалла, аныкларыбыз бар. Менә әти-бабайлар биргән үзебезнең динебезне, татарлыкны, милләтне хәзер тырышып, үзебезнең дә балаларга һәм аныкларга бирәбез. Татарстанлыларның эш сәфәре иртәгә дә дәвам итәчәк. Делегация Башкортстан башкаласы Уфага юл алачак. Башкортстаннан Рүзәл Шарипов, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Хәзер рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүмат белән Айрат Шамс таныштырыр. Һәм мин исә сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда җылы һава торышы урнашты, әмма урыны белән яңгыр явачак. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Яшелүзән, Балтачта болытлы. Кайбер районнарда яңгыр явачак. Көндез температура 10-11 градус, төнлә 4-5 градус җылы. Тәтеш, Камытамагы һәм Шүпрәледә болытлы, урыны белән аяза, яңгыр яварга мөмкин. Көндез температура 10-13 градус, төнлә 4-5 градус җылы. Чистай Мамадыш Аксубайда аязучан болытлы булачак. Явым төшем көтелми. Көндез температура 12-14, төнлә 4-5 градус җылы. Түбән Кама, Сарман һәм Әгерҗедә алмашынучан болытлы. Явым төшем көтелми. Көндез +11-14, төнлә +4-6 градус. Бөгелмә, Азнакай һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 13-14 градус, төнлә 4-6 градус җылы. Монда аяз һәм явым төшемсез булачак. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә җылы, әмма урыны белән яңгыр явачак. Зөядә температура көндез +11 градус, болытлы була, яңгыр көтелә. Төнлә исә +4 градус. Болгарда көндез 9, төнлә 4 градус җылы. Монда да болытлы булачак, яңгыр төнлә генә фаразлана. Алабугада аязучан болытлы, явым төшемсез. Көндез 13, төнлә 5 градус җылы. Татарстан башкаласында да болытлы булачак. Көндез температура 11, төнлә 5 градус җылы. Атмосфера басымы 750 мм. Җил көн яктан секундына 5 метр тизлектә. Дымлылык 60%. Җирнең магнит хөры тутырыксыз. Әлегә шулар. Сәламәт булыгыз.